Тапшыруның алдагы кытлау сәламен без Ерак Түбән Кама шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен гүзәл хатын-кыз Ардисланова Римма Наиловна каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан кытлап, җылы теләкләрен Иске Пулавка эшчеләр поселогыннан кайнатасы Ринат Яхьевич, кайнанасы Мәвлегөл Хусаиновна юллыйлар. Һәрбер ата-ана үз баласын үстергәндә аңа бәхетләр тели. Безнең дә 2 батыр улларыбыз үскәндә Худайдан аларга матур юлдашлар сорадык. Аллага шөкер, теләкләребез чынга ашты. Кызыбыз сыман бик кадерле булган 2 киленебез бар. Шуларның берсе Риммабыз бүген матур тантанасын каршылый. Илдусыбыз белән гаиләләрен кырып җибәреп, бер-бер артлы матур балаларын, Алина һәм Илсафны якты дөньяга тудырдылар. Яшь гаилә шәһәрдә яшәргә карар кабул иткәч, без бер дә каршы килмәдек. Киресенчә, яшьләргә шулай уңай булыр дип, бар яклап та ярдәм итәргә тырыштык. Шөкер, матур гаиләләрендә Илдус баш булса, Риммабыз гаилә учагын саклый ала торган чын хуҗабикә булды. Уңганлыгы, тырышлыгы аның таңнар калырлык. Һәр вакыт балаларын да, ирен дә ул тәмле ашлар пешереп сыйлый. Һәр вакыт пөхтәлектә яшәргә ашкына. Эшендә дә аны яратып хөрмәт итәләр. Ачык күңелле, улы җанлы булу сәбәпле аның дуслары да байтак. Һәр берсенә ул үзенең күңел җылысын бирергә кызганмый. Инде безгә килгәндә, беренче көннән алып бары әтиян дип кенә эндәшеп, һәр вакыт хөрмәтләп яши. Моның өчен шатланабыз да, аны тәрбияләп үстергән кода-кодагыйга рәхмәтләр дә укыйбыз. Балаларыбыз мөмкинлекләре чыккан саен яннарыбызга кайтып, 2 як туганнарны да тигез күреп яшиләр. Ул безгә килен түгел, кызыбыз кебек, ачык йөзе белән каршы ала, һәр көнне шалтыратып хәлләребезне сорый. Вакыты белән санашмыйча хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Улыбыз да безнең гаиләбездә булган ир-атлар арасында аерылып тора. Ул иң түземе, иң акыллысы, иң уңганы, иң тырышы булды. Шуңадыр да аның хатыны да үзенә охшаш. Кадерле Риммабыз, сезгә улыбыз Илдус белән тигез, саулыкка төренгән гомер телибез. Алда да балагыныкларыгызның бәхетенә төренеп, матур гомер кичерегез. Бәла-каза бер кайчан да сезнең ишекне какмасын. Синдәй туган көн бәйрәмен бик яшь дип саныйлар. Үткән узган ни бар көнне, гомерләрне барлыйлар. Бик күп төрле хисләр татып, бик күп төрле эш эшләп, яшәргән бу вакытларда сизелмәгән соң нишләп. Алда көткән һәрбер көнең матур узсын, кызыбыз. Сиңа бары иң якты теләкләрне юллыйбыз. Бераз гына ял итеп ал, утырып чәй эчик. Алда Раббым бик күбәле бәйрәмнәргә килиек. Тормышыңны бизәр өчен балалар шөкер туды. Бүген матур туган көндә бәхеткә өем тулды. Котлы булсын, матур узсын күркәм гомер бәйрәмең. Кабул ит ихлас күңелдән шушы шигырь бәйләмен. Хөрмәтле Римма Наиловна, туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Гомер бит ул ике килми, гомер бит ул бик кыска. Һәрбер көнгә сөенеп яшик, узмасын гомер бушка. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, бер кемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, бер кемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Миңа Худайымның язмышымның бүләге. Гомерлеккә сөйгән ярым, ышанычлы терәгем. Сулмасын сөюгәлебез, сагыш җилләре тимәсен, ятлар сүзе кермәсен. Сулмасын сөюгәлебез, сагыш җилләре yatlары сүзе кермәсен.
Türkeyler motor üte Parlaşıp usangına Sürelmisi yuyalığını Yaratıktır sangına Tırmış yollar katlavlı Ağır şok